Без психологияға бәйле видеолар шығара башлагач, миңа төрле сораулар килә башлады. Кемнәрдер мәсәлән, нәрсәгә кирәк соң ул психолог ди. Ә кайберәүләр психологка барырга теләге булып та, кыюлык җыя алмаучылар бар. Әгәр дә син бу видеоны карый башлагансың икән, димәк, синең моңа сәбәпләрең бар. Әйдә башлыйк. Статистика буенча, психологик проблемалары булган кешеләр елдан-ел арта. Берәүләр депрессия һәм апатиядан интексә, икенчеләр паника һөҗүмнәренә дучар булып, төрле психосоматик авырулар белән авырый башлый. Ләкин моңа карамастан, алар психологка барырга ашыкмый. Кемнәрдер өчен бу артык чыгым булып тоелса, калганнар өчен ниндидер файдасыз һәм оят нәрсә. Белмим, бәлки бу безнең менталитет белән бәйледер. Зарланмаска, үз көчсезлегебезне күрсәтмәскә тырышып яшибез. Шәхси кичерешләребезне күңелебезнең иң ерак почмагына яшереп куябыз. Ләкин алар юкка чыкмый, ә безнең психикага үзенең җимергеч тәэсирен дәвам итә. Шушы темага күпчелек кешеләрне борчыган сорауларга җавап биреп үтәсем килә. Мин мәсәлән психологка барырга куркам, бик ныгы сәбәбен аңлата алмыйм. Моның сәбәпләре берничә булырга мөмкин. Беренчесе, сез үзгәрешләрдән куркасыз. Тормышыңны, үз-үзеңне үзгәртергә кирәкме? Бу әлбәттә куркыныч бит. Ләкин телибезме, теләмибезме? Без шәхсән үзебез, тирә-юньдәге кешеләр, тормышыбыз һәрвакыт үзгәреш процессында. Әйе, бу вакытта ниндидер кыенлыклар, авырлыклар туырга мөмкин. Ләкин күпчелек мөмкинлекләр дә нәкъ менә шушы вакытта туа. Икенче сәбәп. Сез психолог сезнең хәлегезне, серләрегезне башка кешеләргә җиткерер дип куркасыз. Һәм шуның аркасында сезнең төрле проблемалар булырга мөмкин дип уйлыйсыз. Ләкин табиблар Гиппократ анты биргән кебек, психологларның да алтын кагыйдәсе бар. Алар клиентның серләрен һәм хәлләрен башка кешегә җиткермәячәк. Психолог эшенең иң төп кагыйдәсе ул үзенең клиенты белән ышанычлы мөнәсәбәттә булу. Өченче сәбәп. Үзегездә моңарчы булмаган начар сыйфатларны ачармын дип куркасыз. Әйе, терапия вакытында үзеңне уңай яктан гына ачмыйсың. Әмма нәкъ менә шушы сыйфатларны тану, кабул итү үзегезнең тормышыгызны яхшы якка үзгәртү дигән сүз. Ә психолог очрагында акчаны юкка сарыф итмәвеңне ничек аңларга? Психолог белән уңышлы эштән соң сез үзегездә һичшиксез уңай үзгәрешләр сизәчәксез. Әмма терапия нәтиҗәле булсын өчен сезгә үзегезгә дә актив катнашырга кирәк булачак. Бишенче сәбәп. Яраларны ачып, миңа тагы да авыррак булыр дип куркасыз. Ләкин терапия вакытында елаулар да, үз-үзеңә ачулы булу да, психологка ачулы булу да, бу барсы да нормаль күренеш. Димәк, психолог дөрес юнәлештә эшли дигән сүз. Чөнки бастырылган күңел җәрәхәтләре иртәме-соңмы авыру булып өскә чыгачак. Психолог белән беренче консультация ничек уза? Беренче консультация гадәттә 50 минут 1 сәгать дәвам итә һәм ирекле әңгәмә форматында уза. Сезнең максатыгыз үзегезнең кыенлыкларыгызны һәм психолог янына ни өчен килгәнегезне сөйләү. Иң мөһиме дөрес итеп сорауыгызны формалаштыру. Ә психолог үз чиратында сезгә үзенең сорауларын бирәчәк һәм һәр даим ярдәм итеп торачак. Беренче очрашудан соң сез белгеч һәм ул эшләгән ысулның сезгә никадәр туры килүен аңлый аласыз. Һәм иң мөһиме сезгә уңайлы булырга тиеш. Әгәр дә сезгә уңайлы икән һәм терапияне дәвам итәргә тотрыклы ниятегез бар икән, димәк белгеч сезгә туры килә дигән сүз. Психологка кайчан мөрәҗәгать итәргә кирәк? Әгәр дә сез авыр хәлегезне үзем генә чишә алмыйм дип уйлыйсыз икән, димәк сезгә психологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Еш кына кешеләр психологик ярдәмне әти-әниләр, дуслар, туганнар белән чәй эчеп утыру белән алмаштырырга тырышалар. Ләкин бу дөрес әйбер түгел. Психолог һөнәри белемгә ия һәм еллар буе туплаган техникалар кулланып эшли. Ул сезнең белән әти-әни, туган, дус ролендә түгел, ә нәкъ менә белгеч буларак әңгәмә кора. Белгечкә мөрәҗәгать итү-итмәү бу бар тик сезнең карар. Ләкин бер кагыйдәне онытмаска кирәк. Профилактика дәвалаудан һәрвакыт яхшырак.